Татар гаиләсе Бөтен Россия иҗтимагый фонды директоры, Россиянең сәламәтлек саклау отличнигы, югары категориялы табиб. Иренур Ислам белән 2 бала тәрбияләгәннәр. Хәерле көн, Миләүшә ханым. Хәерле көн, Назим әфәнде. Сез җитәкләгән фондның исеменә караганда Татар гаиләсе һәм аны беренче рәисен истә тотканда Туфан абый Миңнуллин, әйме? Бу оешма тик торган аны оешкан булырга тиеш түгел. Моның максатлары нилектә? Менә 16 ел, алышмасам 16 ел элек оешкан бу оешма. Бу оешма чынлап та зур максатлар өчен оешты. Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты каршында оешты. Үзегез беләсез, бөтен дөнья татар конгрессы каршында бик күп оешмалар эшли. Татар авыллары, татар эшмәкәрләре, ак калфак, татар яшьләре. Менә без бу гаиләне аерымрак итеп алып, игътибарны күбрәк юнәлтү өчен менә бу оешма 2006 елдан бирләшлибез. Ул фонд Мәскәүдә юстиция министрлыгында теркәлде, Россия Федерациясында да ул хупланды дип әйтергә кирәк. Менә гаилә проблемаларын күтәрә торган, безнең татарларыбызның гореф-гадәтләрен, милли традицияларны, кием салым, ашау-эчү, үз-үзен тоту, хатын белән ир мөнәсәбәтләре, балалар белән әти-әни мөнәсәбәте, бабай, әби белән гаилә мөнәсәбәте турында менә ачылып сөйләшә торган бер оешма. Аңлашыла инде, әлбәттә, теге нәрсәләргә безнең татарда заманасына уразасы дигән сүз бар, әйме? Ләкин уразаның да бит аның безгә гайрам итән принциплары бар, әйме? Нигезләре бар, нигез ташлары бар дип әйтәбез. Ләкин ничек кенә кызганыч булмасын, без соңгы вакытта менә тормышыбызда килеп кергән гражданский брак, әтисез генә бала табу, суррогатлык әнилеге, кеше бала таптырып алу кебек нәрсәләр, ят нәрсәләр килеп керде. Без аларга инде ашуын килмәгән хәзер нормаль күренеш шикелле карарга да өйрәнеп барабыз. Менә мондый вазгыятьтә, менә мондый чорда татар гаиләсе дип авыз тутырып әйткәндә без нишләргә тиешбез? Ничек сакланырга бу хәлдән безгә? Татар гаиләсе, менә безнең сезнең менә бу шундый начар гадәтләрнең килеп керүе, мин аны бик яхшы гадәтләр дип уйламыйм. Ул безнең кыйбласызлыктан. Кыйблабыз югалды. Менә кыйблаң кая, намаз укыганда да бит кыйбла кайсы якка карый, кыйбла кайсы якка карый дип сорыйлар. Менә шунарга күрә, кыйблабыз югалганга күрә, менә шундый чит илдән кирәкмәгән, безгә ят булган гореф-гадәтләр килеп керде. Ә безнең татарлар безнең татар халкының үзенең шундый матур гореф-гадәтләре бар бит аның. Анда без нәрсә өчен безнең гадәтләребез матур? Безнең гадәтләребез ислам диненә таянып эшли. Безнең гадәтләребез Коръән китабына таянып эшли. Анда кешелек җәмгыятенең бөтен нәрсә эшләргә, ничек яшәргә, нәрсә кияргә, ничек ашарга, менә бөтенесе язылган. Безгә китапны Коръән китабын гына укырга кирәк, шуның буенча гына яшәргә кирәк. Безнең татар гомер-гомергә менә шушы ислам диненә таянып яшәде. Ислам дине аны саклап калды. Менә хәзер безнең каршыбызга килеп басты. Динне без күтәрәбез, телне дә күтәрергә кирәк. Безнең телебез югалса, кешеләр бит әйтәләр, тел инде ул менә ниндидер диндә телләрдә юк, милләттә юк дип. Диндә телдә бар, милләттә бар. Аллаһ Тәгалә әйткән бит, мин сезне кавымнар итеп яраттым. Бер-берегездән үрнәк алыгыз, бер-берегезгә матур сыйфатларыгызны җиткерегез, бер-берегезне тәрбияләгез дигән. Ә менә безнең татар халкы, әгәр дә үзе ислам диненә таянып яши икән, аны тәрбияләргә дә кирәкми. Ул үзен-үзе тәрбияли. Аның бөтен көн күреше, тормышы, яшәше гел бәхеткә алып барачак. Миләүшә ханым, менә феноменаль күренешләр бар татар авыллары турында сөйләгәндә без. Чувашиядәге Шыгырдан авылы бар. Шуннан Пенза өлкәсендәге Әләзән авылы бар. Мордовиядәге хәтеремәсә Озерки авылы бар, әйме? Булар феноменаль татар авыллары, зур авыллар, традицияле авыллар. Менә бу авылларның менә бу феноменаль күренеше нәрсәдә икәнлеген өйрәнү теләге тумадымы сездә? Барганыгыз бармы? Сөйләшкәнегез бармы? Менә аларда бармы сезнең оешмада? Аларда торалармы авылларда? Барганыбыз да бар. Алар белән бик актив эшлибез. Менә Шыгырданнан Мансур хәзрәт безнең правление ягъзасы булып тора, эшли, тора гына түгел, бик актив эшлибез. Менә 2 мәртәбә булдык Чувашия Республикасында, Яңа Чебоксар шәһәрендә, Шыгырданда булдык. Ислам диненә таянып яшәгән
дигәнгә шулай матур яшиләр, аларның шундый бер-берсен хөрмәт итеп яшиләр, бер-берсеннән үрнәк алып яшиләр. Туфан Абдулловичның бик матур бер сүзе бар иде, безнең татар халкы ул сәҗдәгә киткәндә дә буягына карый. Ничек минем күршем ничек яши икән? Мин анардан калышмыйм микән? Калышмыйммы дип түгел, менә мин анардан аның Ак көнләшү. Ярышып. Ул матур яшәгәч, мин аның тирә-ягын бозмыйм микән дип. Синең бит әгәр дә тирә-ягыңда ямьсез кешеләр, начар тормышлы кешеләр булса, син нинди генә дворислар салып куйсаң да, синең тормышың матур булмый. Урамга чыктың исә, синең шушы күңелсезлек күзеңә бәрелә. Балаларны тәрбияләгәндә дә шулай, күршеләреңдә тәртипсез балалар булганда, синең балаларың да алардан үрнәк ала. Шунарга күрә татар халкы үзе генә ул бәхеткә бармый, ул үзе белән күршесен дә бәхеткә бара. Җәмгыять белән бара. Ул менә шушындый бер феноменальный милләт ул безнең татар милләте. Менә бу урында бер сан китереп китәргә кирәктер. Югары Әләзән авылында, мин белүемчә, бер елда 134 бала туган, 70 кеше үлгән. Димәк, туучылар саны 2 мәртәбә диярлек артык дигән сүз име. Шуннан соң бу авылда 8800 кеше яшәгәнде искәртергә кирәк. 8800 кеше яши. Шуннан соң 53 гаилә кырылган бер ел эчендә. Һәм 7 аерылышу булган. Димәк, аерылышу бар инде, әлбәттә, бер дә аерылышсыз гына буламы, ләкин яртысы түгел бит. Мәсәлән, безнең җәмгыятьтә, я хәтерем ялгышмаса, 43-45%-ка кадәр җитә аерылышулар саны. Әйе. Ул инде бик кызганыч, бик күңелсез хәл. Аны булдырмас өчен инде дәүләт тә тырыша, аны булдырмас өчен иҗтимагый оешмалар да тырыша, әтиәниләр дә инде тырышалар, баласы өйләнгәндә, кияүгә чыкканда карабрак чык дип, әтиәнинең сүзенә колак салмау, гореф-гадәтләрне сакламау, менә үзеңнең кешеләргә бәхет китерергә әле өлгермәгән булуың, гаилә бит инде ул бер-береңә бәхет китереп яшәү. Яныңдагы кеше бәхетсез булса, ул син бит инде бәхетле була алмыйсың. Шунарга күрә менә монда бик күп проблемалар килеп баса. Аларны аңлату өстендә менә бу иҗтимагый оешмалар, дәүләт оешмалары бөтенесе эшләргә тиеш дип уйлыйм. Менә сез телевидение бик актив эш алып бара, радио, телевидение, язучылар, менә язучылар китапларын укыр өчен, безнең татар язучыларының китапларын укыр өчен, безнең татар матбугатын укыр өчен, безгә татар телен белергә кирәк. Татар телен кеше белсә, менә чит ил галимнәре шундый бер нәтиҗә ясаганнар. 40 яшькә кадәр Ана телен дип әйтәбез. Әни теле, 40 яшькә кадәр ана телен бала белмәсә, 40 яшьтә аның менә шундый теге җитешмәүченлек, комплекс неполноценности дип атала. Барлыкка килә башлый. Менә шушы барлыкка килә, кеше тегендә монда тартыла, дингә дә керә. Милләтләр үз урынын таба алмый, тел белми. Тел белмәгәчтән ул үзен менә Башка милләт кешесе дип хис итми. Башка милләт кешесе була алмый. Үзенекеннән тарсына, менә шушылар булмасын өчен балаларны кичкенә вакытларыннан ук гаиләдә, менә әти-әнигә, яшьләргә әйтәсем килә, әти-әнигә үзенең баласына татар телен өйрәтергә кирәк. Башка телләрне ул өйрәнә, рус телен дә өйрәнә, инглиз телен дә өйрәнә. Менә татар теле анарга гел кирәк. Кем белән генә, менә без бит инде чикләр ачылгачтан без чит илләрдә эшләдек инде татарлар белән бит. Менә без бит инглиз телен белмибез. Алар рус телен белмиләр. Алар хәзер рус телен өйрәнә, без инглиз телен өйрәнәбез. Ләкин ана телен беләсез, икебез дә беләбез. Татарча фин татарлары, Австралия татарлары, Кытай татарлары, Төркия татарлары, Канадаларда бөтенесе алар татарча матур итеп сөйләшәләр. Менә ул инде безнең милләтебезне көчле итә, ул безнең милләтебезне байыта. Миләүшә ханым, аерылуларның сәбәпләренә килгәндә, иң зур сәбәпләрнең берсе акча җитмәү һәм эшсез калу. Гаиләдә бер кеше бер нәрсәне инде. Ират күбрәк ираттыр инде ул. Үзегез дә беләсез, машинасы бармы, фатиры бармы, зур эштә эшлими дип карыйлар. Хәзерге хатын-кызларның күплекчелеге дип әйтмәсәк тә, бер өлеше дип әйтәбез. Һәм икенче урында эгоизм, то есть үз-үзен генә ярату дигән сүз. Менә мондай хәлдә калганыгыз булдымы үзегез? Шәхсән. Subhanallah, maşallah diyeyim hele. Андый halde kalganım bulmadı, kalırva da yazmasın. Min Allah'ı Teala beni adli нәрсәләрдән саклагандыр дип уйлыйм. Хәзер бит ярату дигән нәрсә югалды, эгоизм гына калды. Менә машинасы бар, бөтен әйбере бар. Шуңа аларга кияүгә чыга. Ярату юк. Чыгуын чыгалар, тора башлыйлар. Ул бер нинди идеология белән дә нителмәгән.
tululandırılmagan. Elektiki vakitte bayga çıkanlar mı revolütsiyalarga kadar. Anda İslam dini kanunları bilen yaşayanlar. Hatın kız bir çıktı mı ol indi taş bulgan. İrinin sözünden çıkmagan, irinin sözü anarga zakon bulgan. Ol mene şulay terbiyelene geç vakittan o. Hazır bir niçik terbiyeliler kızlarını. 2 diplomun Karab durma, işlersin de aşarsın. Karab bulmazsın, ilde çıpçı ölmey, davay ayrıl. Evet. Bugün ayrılalar, iltege akıllı, yakşı kişilerge tutunalar. O akıllı, yakşı kişini koyan tabasın. Üzündeki kimçiliklerini görmeyçe, yakşı kişi tabi bulmayı. Demek bir akıl üyesi, yalışmasam, Tereza anabız bizim bu adil etken. Aile kırılışın mehabbet ciddi. Lakin anı saklav için tüzümlük hem sabırlık talep edilebilir. Elbette sizde yok, elbette. Ansı da gerek. Mene tağın bir ayrılılardan aile institutunda tağın bir problem barlıkka kele başladı. Sanki vakitta child free deb atalayın da İngilizceden bizim tercüme etsek baladan boş tartı, bala tabudan boş tartı. Yani bizge zeytmişli bala tağıp kim rahat kurgen, ene falan 6 bala üstürde rahat kurmadı. Ele ol bala isen sağ tutsa yarı, ağır tutulsa, şundan sonra tağın birer terli üzünçelegi bilen tutsa ağır tutulmasa da mene alar bilen işlerge üzümden selametligine ziyan kilmesme degen şiklenüle, şik şıphalar. Kişilerini bala tabudan boş tartayken. Mene bu sözümün rastlar için Rossiylilerinin 10% Есть kişinin unысы деген сөз бетінде ғой, 10%, көп процент бетінде ол. 10% шундай fikirde тұра екен. Міне біздің мұнан бір 40-50 жылға кетсек те, артқа шегенсек те, бала табу ол нормаль хал саналған. Ауылда баласыз кіші бір болса, аңада еткендер, аның баласы болмады енді, міне, бармақтарды кіші дәтіған болғандар. Бүгін баласыздық нормаға үйленді. 5-6 баладан, 1-2 бала қалудан нормалға үйленді енді. Міне бұл хәл булмасын için tağın, yani sizden provokasyon soru vereyim. Mene ne işlere gerek bizge Tatar gailesine? Bu Mana yaşlar anlarga tiyişler. Mene hazır çit illerde bit mene bala 18 yaşka bala jite de anı çıvarıp jibereler. Alarda bir nindi de mene bizim Tatar halkı turunda silim bin. Bütün milletlerinin de gaile problemisi var. Bir Tatar gına yakşı, Tatar gına bulgan, Tatar gına ungan diyesim kilmi. Bütün milletlerde yakşı. Millet arasında türlü halklar var. Biz bigrekte küp milletli, küp konfesiyalı Tataristanımızda yaşayan vakitte bütün milletler turunda da koyarabız. Sulay bitinde. Mene bu Tatar gailesi mene bulay bala tapmaulары ул бит инде картлыгыңда син бер ялгызың каласың дигән сүз. Bala bit менә ул бала бит ул үскән вакытында шатлык китерә бер. Борчулары булсын, тулы тормыш белән яши гаилә. Аннан соң бала ул берләштерә. Икенчедән бала ул үсеп җитә. Проблемалар да күп. Балаларны хәзер укытырга кирәк. Балаларны кеше ясар өчен акча кирәк. Аның ди проблемалар бар. Анардан куркып торырга кирәкми. Аллаһы Тәгалә һәрбер балага үзенә ярдәмен бирә ул. Xuday менә biz Allahu Teala dinge eğer de biz dinge tartılsak, eğer de biz dini təlimatlar bilen yaşasak, bizim psixikimiz davet bulur idi. Menə çit ildə түгел, menə Afrika illərində bir qatı din tutargan kişilerde anda infarktlar bütünlüğü yok. Min tabibe olarak da şunu aytalam. Bizde kişinin psikologik dayanı noktası yok. Kişi bergelene, kürsüsüne qarı, tiginde qarı bergelene. Kıblası yok. Allahu Teala anasın Nindidir bir hasret kilgen vakitte min özümnü sulay tınçlandıram. Bu küreçek indi. Bu küreçekten katılıp bulmayındadır deyip de oylıyım min mene. Sabırlık sırayım Xudaydan deyip eytesim kile. Mene şunda yırak üzüne bir tınıçlık. Hazır mene psikologlarga barabız diler indi. Psikologlarının da hizmetleri var. Psikologlarda bütünüsün anlap bitirelmiler. Gailede etiyeni, ebi babay, ul seni tuğanlar, mene ir yağından tuğanlar, hatın yağından tuğanlar. Onlar bilen tatu yaşasan, senin problemlerin ezeye. Üz ötürmey, yadgarlığa mı diyeydi bizden ebi. Psikologga bargançı, üzünün gailen bilen tatu yaşap, bütün ağırlıklarını, bütün hasretlerini, üzünün gaile, üzünün gailen anda bütün kişi kire. İr yağından bütün tuğanlar, ecdürt buğunga kadar, hatın kız yağından, hatın yağından, mene şular bilen birge, ortak fikirge kilip, matur itip, tuğanlık hislerin, tuğanlık jiplerin saklap yaşasan, psikologlar da kirek mi? Her bir tuğanın sana psikologik yerden biri. Her birisi sana nindidir bir akıllı kengeş biri. Ol burun burungadan kilgen nesil.
Nesil bitinde ol barıver. Min bitinde mene kiyevge çıkan vakitte çeçin ürgen, ondan sonra tatuirovkalar yasagan kişiye çık min bitinde. Mini alay terbiyelemegenler. Balalarını niçik terbiyeliysin? O min andi kişini yaratmayın buna tül min al koramayım da ol kişiye. Emine andılar kadar çıkarlar bit. Andılarını da saylılar. Ol etiyak da mene olmuş benim bu yok. Mehabbet dip nu bit alar ayrılalar anlarsın. Ol aileler bitiniz ayrılalar. Ol kişilerin psikolojik özgürlükler kite ol kişilerde. Mehabbet de mehabbet. Miloşa hanım, tağın bir sevinçli haber var. Mana bu koronavirus zahmeti şırında aileler nığıgan iken. Ben şimdi tab buldum sanga ayrılışçılar sanı 9%'ka kimigen hem balalar sanı 15%'ka artkan. Biz Allah Teala bizge sınav jibere, o sınavlarını biz ötkende kişiyemiz. Demek kişi nıgıy demek. Kimdir aytkan meni qıyılar, min nıgıy mağa qarap değil mi? Şuna göre elbette her kim özünçe fikir yürütü, her kim özünçe turmuş kıybulasını saylay. Lakin özgermey turgan kıybula da var. Siz bilesiz, biz bilemiz elbette değil mi? İslamda o var bizde birge tabangan kıybulası. Şuna göre mınday zaman şiirleri alar ötkençi bulur, uzgançı bulur diye bilirler gerek. Elbette. Çünkü balalar ağırtıran şiirler var mı? O bala ana mecburi ağırmasan da üse almayın. Şunu siz tabi bularak siz gelip terası tuğul indalar değil mi? O üte tıran şiir bulağa teyir. Bu bizim milletke de üte tıran şiir bulur diye bularak gerek. Hem sizden uyuşma bilen birlikte bizden Tatar gailesi üzerinin nersetelegenin bilip, üzerinin ütkenin bilip, hem üzerinin gururlarını özünün milleti bilen. Gururlanıp yaşar diye bularak gerek. Amin, şulay bulur gada teyir, şulay bilsin. Tapşırığımız azağına yakınlaşıp bile hem biz sizin bilen Marcel Proust sorularını okuyacağız. Ederiz. Sizin tip sıfatınız özünüzün? Tırışlıktır diye söyleyeyim. İratlarda siz yukarı beri itiran sıfatlar. Cevaplılık. Hatun kızlarda? Hatun kızlarda yaratu hissi. Küçük gönüllülük. Anda bir küp kirem. Hatun kızlarga bir küp kirem. Sizin en zor yetişsizliğiniz? Aşığım, Aşığıp yaşaysınız değil mi? Kovalana durgan kuvvetim var. Yaratkan şöyleniz? Yaratkan şekelim çiçekler üstürü. Matırlık yasav. Turmuşta da hem profesiyanızda da bitireceğiniz bu şartta değil mi? Subhanallah. Sizin için en zor bəxit nerse o? En zor bəxit selametlik birincisi, ikincisi gaile bəxiti. Gailege bir küp düşüncekere. Balalar, abi babay, tuğan tuğançalar, ir bilen hatın mene bitinisi. Min dilde yaşagettiler Min Tataristan'ımda yaşar getirleriydim. Min bir yerge yalga varsam da en köbe jidekinden soň sağına başlayayım. Bizning Tataristanımızdan da matur jir yok. Mene bir şiir silep gitesim kile. Hatamdır mı yok mu? Hiç silemin bilip. Tataristan mina jir üzegi kebek. Yerim kayçak çıgıp, şehirlerin körüp. Kazan şehirlerinin en maturu kebek. Min dünyanı kürdüm. Ul da tırsın bilip. Ul da Tataristan'ın bir ilişki kebek. Hatalanma diye beytsekimdir kelip. Şul kişiye menge üpkelerimin kebek. Amin şulay bolsun. Näpne şoýup yaşarga ýazsyn, üzübiziň ilim, üzümniň milletim, üzümniň halkym diýip yaşarga ýazsyn. Amin. Rahmet bek zor sizge. Üzügizge de rahmet. Her kaysımızga da öz iyibizde hem öz ilimizde, öz iyibizde bəxitli bolup yaşarga ýazsaý diýen tilekde bugünkü sizin bilen soglaşam. Senlikde görüşük.